Selam, qadrli dostlarımız. Biz bu Salyanka buradan başlap jiberemiz. Əsirləşəcəyik məktəbdəki yaratqan fənlər turunda. Studiyada biz bugün işev, Yasmina Garipova, Leyla Slavina hem elbette Liliya Apa Xayrulina. başlayırız. Tağın bir şey bilinsə bulaşır vakat. Bugün o Riyana Xaliulina. Kızlar, keyfinizni düşürməgiz. Aytəgiz Riyanaga uğuşlar dilik, hem qabatdan onun klibin qarıq. Qara qız elə, görəsizmi нәрсә килә? Görəbiz əlbəttə. Premyera. İftibar ekranlarga.
Teneffüste tili. We are continuing our program. Тапшыруыбызны дәвам итәбез дигән аңлата. Жәмилә Касымова да Лилия апа кебек татарча да, инглизчә дә матур сөйләшә. Чөнки аның яраткан фәннәре бит ул. Без Жәмиләнең клубын да карап узык. Girsem şığalmam indi. Urman işlerinde urman girsem şığalmam indi. Dirli ağaçta dirli kışlar sayrap düz almam indi. Dirli ağaçta dirli kışlar sayrap düz almam indi. Бишкә бишне тапкырлагач беләсеңме күпме була? 25 меңгә бигрәк кызык сорау. 25кә 25 625 була. Моннан өстәрәк күпме булганын миннән сорамавыгыз хәерлерәк. Ә менә шушы сорауны сез Айзага бирә аласыз, чөнки аның иң яраткан фәне математика икән. Ә хәзер бергәләп Айзаның җырлаганын карап китик. Игътибар экранга. Faydalı sakalı bari, havalı
сәләтле кеше бөтен өлкәдә дә сәләтле инде. Сүзебез Арслан Миргаязов турында. Әйе, мәктәптә яраткан фәне технология икән. Хәтта шунда да төрле кул эшләре башкарып, ул иҗатка тартыла. Афәрин, Аслан! Мише буе ямле, питрәш ягы, кочагында эреп югала. Тигез сукмакларга басып йөрим, синең эзләреңне саклаган. Үзәкләрне эзәсең бит, сагынам сине, питрәш. Seni taşlap gitken balaların gitmezke dip geri kaytalar. Tuylar göreli yaşar ağullar, jirni yemlep dua sabıylar. Üzülür elle üzegin, sağındıra ul bitreş. Ah deyip beytirsin elle, bitreşten yırak gitkeş. Sağınam seni, sağınam seni. Oh hey ho, sağınam seni, sağınam seni. Sağınam seni bitreş. Синде достың койчы туган илге, йөрмә әле читтә адашып. Туган ягын кабул итәр сине, кочагына алып яратып. Үзәкләрне үзәсең бит, сагынам сине, питрәш. Ах диеп бер әйтеп куям, синнән еракка киткәч. Үзәкләрне үзмә, үзәкләрне, сагынам сине, питрәш. Ах диеп бер әйтеп куям, синнән еракка киткәч. Ах диеп бер әйтеп куям, синнән еракка киткәч. Чиратагы йолдызыбыз Анатолия Исмаилова. Ә менә Анатолияның яраткан дәресе математика икән бит. Әйдәгез алайса аның клибын карыйк. Сары сандук тутайым, бәле ничә кытайым. Сары сандук тутайым, бәле ничә кытайым. Сандук күгәрчен, әңгәләр үскән күрәсен. Сандук күгәрчен, әңгәләр үскән күрәсен. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуңа ничә кытайым. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуңа ничә кытайым. Сандук күгәрчен, әңгәләр үскән күрәсен.
чиратта Азалия Зарипова. Азалияның яраткан дәресе ул Ул әдәбият. Әйе, безнең Азалиябыз укырга бик ярата икән. Шуңа күрә, афәрин, Азалия! Яни йолдызыбыз Айдина әле мәктәптә укымый, тик инде моңа карамастан аның яраткан фәннәре бар икән. Укырга һәм математика дәресен бик яратам, диде ул. Ага таба уңышларсын, Айдина.
бар. Беләсезме, бик сирәк укучылар гына бөтен фәннәрне ярата. Мәдинә Рәсулова шундыйлар бәтендә. Ә хәзер бергәләп Мәдинәнең җырлавын карап китик. Келген сайын сезне сагынып киләм, канатланып киләм кош кебек. Сезнең белән җырлап очрашулар күңелләрдә калыр төш кебек. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, зәңгәр кичләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Килгән сайын сезне сагынып киләм, рухландыра якты йөзегез. Җырым белән шатландыра алсам, алкыш белән җавап бирегез. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Келген сайын сезне сагынып киләм, яңа җырлар, яңа көй белем. Алып килем аны туган якын, кырларыннан урман күленнән. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Салахова бөтен фәннәрне дә ярата. Һәм бөтенесеннән бик тырышып укый. Җырга килгәндә дә ул бит шундый матур итеп җырлый. Әйдәгез, кызлар, тагын бер кат аның клибын карап китик. Авылыма кайтам, бик күп еллар аша, бәхетемә куанып тоймыйм. Узган яшьлек кайта, язгы сулар таша, айлы кичтә мин гармун уйныйм. Кайтам әле туган ягыма, көннәрен
Кайтканнан чыккалып, аттары тик моңлы уйларга. Әйтә кермән алып, үзеңне кайталып, гармун көйләренә җырларга. Кайтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмаксың көннәр үпкәләр. Кайтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмаксың көннәр үпкәләр. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмаксың көннәр үпкәләр. Кызлар, сез беләсезме? Курай ул кура сүзеннән алынган. Ә нәрсә ул кура? Ул малина. Димәк, беренче курайлар малина куагыннан ясалган булган икән. Кызык, менә хәзер курай тавышын ишетәсе килеп китте инде. Әйселме берәк сенене? Каршы алыйк. Алга таба дәвам итеп сүзебезне Регина Идиатуллина һәм Зарина Хәбибуллинага тапшырабыз. Кызларның яраткан фәннәрен без белмибез, чөнки алар әлегә балалар бакчасына йөриләр. Яраткан җырлары бар, хәзер сезгә дә күрсәтәбез.
Урамнан яңгырада шушы шипшиклы жыры. Бисястан кырык болголганы дирижеры. Урамнан яңгырада шушы шипшиклы жыры. Бисястан кырык болголганы дирижеры. Скрипка кыларыдай тартылган шебеклер. Шулкалардагы унила композитор шепчеклер. Скрипка кыларыдай тартылган шебеклер. Шулкалардагы унила композитор шепчеклер. Сентябрь якынлаша бит. Красная шапочка фильмінің барабызмы? Әлбәттә барабыз. Лина Арифуллина төшергән премьерага барыгызны да чакырабыз. Әйе, барып бергәләп ял итеп кайтык. Utanma ömürler yaz gibi gütelir. Şaşaşın kursun de utanma. Yaz ile de gider ömür şolay öte. Utanma, utanma, utanma. Yaz ile de gider ömür şolay öte. Utanma, utanma, utanma. Utanma bitinin ozgan ömrün. Oynap gülüp güne ötmegen. Yaz ile de gider ömür şolay öte. Utanma, utanma, utanma. Yaz ile de gider ömür şolay öte. Utanma, utanma, utanma. Utanma, oh, utanma, oh, utanma, Simana buğan ok behez uşaklık. Yaktı kıneli bin bitmegen. Yaz ile de gider ömür şolay öte. Utanma, utanma, utanma. Yaz ile de gider ömür şolay öte. Utanma, utanma, utanma. Ley ley ya, oh, ley ley ya, oh, ley ley ya, oh, oh. Камила Мухаммедшинаның яраткан дәресен беләсезме сез? Мин белмим шул. Ә мин беләм.
җыр дәресен ярата ул. Шуңа күрә җырга моңга бик гашыйк безнең Камила. Кызлар, сез безнең социаль челтәрләргә язылдыгызмы соң әле? Әйе, анда бер шул хәтле уеннар һәм конкурслар үткәрәләр. Бүләкләре төшәп, язылыгыз! Кайсы йолдызга җан атасың? Аңа тавыш бирергә ашык. Экранда чыккан QR кодка камераңны куй һәм яраткан җырчыңа ярдәм ит. Siz dostlar
bilmezsin әлі Битрәштән йырак киткәч Сағынам сине, сағынам сине Eyde jırlı gale Jilkindar gale hislerini Birge jırlı gale Yondıratıp zengin kişlerini Aytalara dolan yanıma Yanımda annemine sağına Son bu yanda üstse yükseler Gün koymaksın kımlar öfkeler Урамнан да яңгырата шошы шипшикла жыры Бейсастан кырык болду улфанын дирижері Урамнан да яңгырата шошы шипшикла жыры Бейсастан кырык болду улфанын дирижері Yaz gelede gide Ömür şolay öde Oftanma, oftanma, oftanma Ясмине, Шират синде кайсы дәресне күбрәк яратасың? Мин математика дәресен яратам. Шуңа өстәп матур җырлыйсың да бит син. Әйтегез әле Ясминәнең клибын карап китик. Тирә-ягым ни арада гөл бакчага әйләнде Күңелләргә шуны якын икемле шул безнең якның җәйләре Сагынып килдем дигән кебек битте безнең үбешеп Җәй бигрәк тәмле бүләкләре алмалар җиләкләре Ай Сагынып килдем дигән кебек битте безнең үбешеп Җәй бигрәк тәмле бүләкләре алмалар җиләкләре Ай Сандугачлар сайрап тора шаярып чәчәмә кунак күбәләр Көтә безне урман күлләр и күңелле ялы түләр бергәләп Сагынып килдем дигән кебек битте безнең үбешеп Җәй бигрәк тәмле бүләкләре алмалар җиләкләре Ай Сагынып килдем дигән кебек битте безнең үбешеп Җәй бигрәк
итеп кемнең нинди фәннәрен яратканын белдек. Бөтен фәннәрне дә яратырга һәм әлбәттә яхшы итеп укырга кирәк, кызлар. Хәзер сезнең белән саубуллашыр вакыт. Пока-пока! Пока!